Selam dostlar, TMTV telekanalında Тәмле көрәш тапшыру һәм аның алып баручысы мин Булат Байрамов кабаттан һәр барчагызга да ялкынлы койнар сәламнарымны юллап калам. Тәмле көрәшнең 10нчы сезоны инде ахырына якынлашып бара достар. Безнең бу сезонда кемнәр генә килмәде. Бик матур ирле хатынлы парлар килделәр. Әниле кызлы парлар, шулай ук коллегалар, кулга-кул тотынышып җитәкләшеп килүчеләр дә шактый күп булды. Бүгенге кунакларыбызны да каршы алыгыз. Алар минем коллегалар, алар минем дуслар. Инде ничә ел бергә бер медиа сферада хезмәт куябыз, каршы алыгыз. Татарстанның атказанган артисты, минем коллегам алып баручы Гөлназ Сафарова һәм дә инде Татар радиосының баш мөхәррире Рамил Шарафиев. Исәп җырлап кермисез, саумысыз? Ассаламу алейкум. Ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәлләрегез? Бик йыраклардан килдегез инде. Әйе, теге офисның теге башыннан уратып, менә булай торып уратып менә килеп җиттек. Әнә тегеннән, аннан түгел. Әнә тегеннән килә башладык, менә борылып кердек. Урап, күрше бүлмәләрдән кергәнсез. Яхшы, бик күптәннән бүләкләр белән, күчтәнәчләр белән килде. Хәерле көннәр, исәннәрмесез, саулармысыз? Безгә әйттеләр, Рамил белән беренди бүләк алып килегез, күчтәнәч алып килегез дип. Һәм менә сөйләшмичә дә шулай килеп чыкты. Күрәсең, без нинди бер дулкында иҗат кешеләре. Шундый шәмәхәт системин тартмасы. Бер төстәге. Biz diyetik әле, чөнки Рамил дә шәйне бик ярата, мин дә бик яратам. Шәйе бар. Шәйсез тора аламысың инде татар халкы. Һәм менә Рамилдән шундый торт шәйгә күрәсеңме? Бергамот белән. Комплект алып килдек. Шуруы тамамлаганда шәй ішіп қайтып кетер үшін. Біз өзіміз Кара әле. нәрсе ашысы келеді. Кара әле. Мин гел шулай эшлим. Кунакка барганда үзем нәрсә ашысы килә, шуны алып барам. Бүгенге тапшыруда мин рәхәтләнеп ял итәчәкмен, чөнки икесе дә телгә бик осталар, сөйләрләр, мин инде рәхәтләнеп, аларны күзәтеп, монда карап торырмын, тыңлап. Я, башта мине тыңлап алабыз да, 1-2 минут. Аннан соң сезгә сүз биреләчәк. Тапшыруның шартлары белән таныштырып чыгарга кирәк булачак. Менә мондый таба атар өчен нәрсә эшләргә кирәксең сезгә. Хәзер монда ике төрле ризык әзерләр өчен продуктлар, ингредиентлар пәйда булачак. Сез аларга карап, башта икегез сөйлисез берсен генә. Бер генә ризык пешерсәгез, безгә бик җитә. Берсен пешерәсез дә, аннан соң, юк, пешергәнче әле. Алай түгел. Башта берсен сөйлисез, аннан соң шалтыратасыз берәр дустыгызга, танышыгызга, әниегезгә, белмәм анда әтиегезгә, минем апагызга, сеңлегезгә. Шалтыратып, юк, киңәш сорыйсыз. Алло, менә шундый монда ит, тавык, яшелчә, җиләк, җимеш нәрсә әзерләп була булардан дип сорыйсыз башта инде. Ярдәм? Сорамыйча булмый. Булмый. Кызык өчен булса да, кәҗәсе түгел мәзәге. Ул әйткән кеше ризыгын гына пешерергә тиешме? Юк, ансыз үзегез карыйсыз. Без менә моны пешерәбез дип әйтсәк. Ничек тә ярый. Иң мөһиме әйтәм, кәҗәсе түгел мәзәге, яме. Шатыратып сөйләштегез, ләкин туры килгән вакытлар була. Була, Туры килгән вакытларда ул ярдәм итеп, менә дөрес туры китергән. Шамаларга тиеш инде. Шуңа күрә остага шалтыратабыз, яме? Буның бит ни исеме бар дигән сүз бу ризыкның. Әлбәттә, менә тапшыру ахырында нәрсәләр килеп чыга бит сезнең бер тәлинтәдә. Анасы миңа телефонга җибәрәләр фотка. Шул фото белән чагыштырып карыйбыз, нәрсә килеп чыгара тиеш. Әгәр дә чынлап та шул ризык килеп чыкса, якынча 85% сезнең өчен ташламалар тагын бер 6%, 79% хәтта якын килсә, менә шулайрак, упрощенкада мин. Без туры китерә алмабыз инде аны, чөнки упрощенка 6%. ИП. Әгәр дә шулай туры килсә, сезгә инде безнең тапшырыбызның менә 9 ел дәвамында генераль партнеры спонсор булган Кукмара металл заводыннан әлеге табаны Гөлназга бүләк итәбез. Яңа гына ди. Сабын булса да. Юк, мин ни? Бәлки Рамилгә аны төбәтә юк. Бер адна мин пешерәм аны, алып киләм дә юып сиңа, ана син пешерәсең. Чиратка саласыз. Аңлашылдымы? Юк икән, таба. Аңлашылды. Кабаттан минем өйгә кайта. Табада түгел бәхет. Пешерүдә булсын бәхет. Аңлашылды? Шулса әйдәгез башлыйк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я дусларым, коллегаларым, әгәр дә менә моннан, менә булай иттереп, күрдеңме, сызыксызсак, менә да укыла укыйсак, менә бер төрле ризык булыр, монсыннан бер төрле ризык әзерләп булыр. Монсы бик җайлы күренә, бәрәңге, сыр, йомырка һәм он, монда ниндидер катлаулырак. Монда продуктлар әзерәгәе. Без моны җиңеләйтеп менә булай алыр идек. Бәрәңгесен алып, монда итен алып. Юк, бәрәң кыздыр түгел, менә булыр имәсе по-французски эшли алыр идек булай иттереп. Но сез кушырга ярамый дисез аны, әйме?
Yok kuşarга була, просто бүләксез генә каласың. Бұл әле шанс бар бүләк атарга. Сайлау мөмкинлеге тора бит. Ну, бу катлаулы риза. Ашап кайтып китә алабыз, табасыз. Нәрсәдер уйлап чыгарып, Таба белән туры кайтып китә китереп, таба алабыз. белән кайтып китә алабыз. Егетләр мин риза, минем акча бар, җегетләр кызлар. Дәсме, монда туры китерү шансы, Бик аз. белмим, 100-гә 2. Мин менә моны Әйдә, менә монда нәрсә әзерләп булыр? Әйдә, фикер йөртәбез тиз генә. мин Мозговой оштурм. Башыма килде бәсме нинди ой. Нәрсә? Моны угыштан чыгарып, Дәк. камыр исәбездә, йомырка һәм уннан бәрәңге кыймаклары ясап, өстенә сыр уып, аны шундый руш әйтмешли аладушка ясап. Әнә сырында шунда салмыйсың Ул иченә. җибеп ямсызланып китәргә мөмкин. Ага, яхшы. Мин моны сайламасым моны пешергәндә. Бу монда ит юк бит. Менә бу тәмлерәк Бу күренә. тәмлерәк күренә. Монда күбрәк, монда ит тә бар, монда баклажан да бар, монда помидор да бар, монда салат да бар, суган да бар. Дүгү дә салып куйганнар әле монда кемнәр күрми. Дүгү дә бар, менә мондан бай, тәмле, әбәт килеп чыгачак. Бу иртәнге аш. Бу иртәнге аш. Төшкә аш. Моны Төшкө аш әйтгәндә. Исәбез дә телем. Evet. Әйе, так. Ишен алабыз да, ишенә дүге белән фарштан ясалган ишлек салабыз. Әйе. Сыр уабыз. Суган монда укырып китергә мөмкин шулай. Әйе. Менә лимон белән помидорны ничек Рамил. алар холодильникка кертеп китә кире. Юк, аны шу өстенә Рамил. куябыз байтырып Нигә гамбургер алай кебек. язып онарга? Әмнә булай кисеп. Алар ике киймә генә була ясасаң. бит. Алар икәү генә була, син Ну, ашарсың. син дә мин инде. Гөлназ итең генә ашый. Козып. Итем козып ашар. Ярар, әйдәгез, кемгә шалтыратып була? Ярар. Күп сүз китап өчен яхшы ди, шулай бит. Әйдә шалтыратабыз уртак дуска. Уртак дус Әйдә. булсын инде. Әйдә. Менә мин Кем алам. ул сезнең уртак дустыгыз? Сирень. Сирень исемле. Мини. Хәсәнов. Әйе. Ул Ул устамы? бик акыллы егет. Бик акыллы икән белән. Өйләнмәгән. Өйләнмәгән, машинасы бар, квартиры бар, бизнесы бар. Ашарга пешерә үзе, бик итәгатьле, Ашарга бик ярата. Спортсмен, җигере. Без аңа FaceTime шалтыратабызмы Ничек була? тә ярый. Әйдә видеодан шалтыратабыз. Әйдә видеодан шалтыратып. Ләкин громкий вакытларга кирәк, җәме якынрак тотып. Хәзер Сиреньне дә күрсәтербез сезгә. Әйе. Ул Ну. күренәчәк анда. Без аның фотосын чыгарып куячакбыз. Юк, бу йоклый. Бу йоклый, хәтта шалтыратып карыйбыз. Бәлкем ул киемнән түгелдер. Сирень, сәлам. Ничек хәлләр? Менә ул. Ничек хәлләр? Сәлам. Син хәзер туры эфирдә, Сирень. Әйе, менә Сирень, син туры эфирдә, син ишетәсеңме? Сирень. Әйдә без WhatsApp. менә без Сиреньне күрсәтеп кенә алабыз да, һәм шалтыратабыз, монда телефон буенча. Әйе. Һәм шалтыратабыз без сиңа. Сирень югалма. Кашма, Сирень. Кашма, Пока ди. Каштымы тавышын? Әйе. Ага. Бик кыстапшы. Сирень, привет. Привет. Син туры эфирдә, без Рамил белән сиңа шалтыратырга булдык, уртак танышка шалтыратырга кирәк иде. Ашарга пешерү буенча. Сине бик статиклар, Сирень, сәлам. Без монда сөйләдек инде, син өйләнмәгән, бик акыллы егет, ашарга да пешерәсең, тегесенә монда дип. Һәм без сиңа Алдаладык инде. продуктлар әйтәбез, име? Менә ул продуктлардан нәрсә пешереп була? Син безгә булыш әле белергә. Мы должны угадать. Ага. Бар монда фарш, бар суган, Мен. сыр, Дүге, баклажан, 2 помидор һәм 1 лимон һәм салат яфраклары. Монсы беренче ризык. Кімге керек бұны? Менә шулардан ниндидер нәрсәдер пешерергә. Пельмен. Молодец, Сирень, булды сау, рәхмәт. пельмен. Яра, кара, икенчесен тамап кара. Икенчесен тыңлап кара. Бәрәңге йомырка, он һәм сыр. Пилмен. Мәк. Нәрсә? Күзік мәк. Күзикме? Әйе, менә. Оны бигез моны, конечно. Оны бик аз. Жұраны пішірге тиеш қазір да? Ие. Әйе. Әйе. Давай тағы үшіншісін. Өченчесе юк, Өченчесе юк. тукта. Өченчесе Кызып доширак. китте. Яра баклажандан пельмен пешерәбез инде хәлесе. Баклажан белән дөгедән. Ну да. Рәхмәт, Сирень, син безгә бик булыштың һәр Бик нык вакытта булышты гыйшә. аларга, әйе. Яра. Давай, пока. Бар бит әле теге киеү пилмәннәре дигән әйбер. Бу сирин пилмәннәре булса. Сен башыма да килмәй ничек монда пилмен буласың. Булды, ярдәм булды. Бигә ярдәм булды бу. Юк, мин Рамил синең белән килешәм. Булай турыйбыз да. Менә моны бүрттерәбез инде башта, име Әйе. икесен бергә болгатып салабыз да, моны да шунда салабыз. Помидорны өстенә мадырып кисеп куябыз. Лимонны бизәр өчен генә Лимон мисал. сыгыр өчен дип уйлыйм инде. Ашаганда. Нәрсәләр кыздыра баласызмы сез табада сездә? Моны астына куябыз матур булыр өчен. Әйе, булды, без башлыйбыз. Монсыннан. Моны бу бит инде җайланган хәзер. Булды, шуннан башлыйсызмы? Әйе. Әйдә, Булды, ярап ярап. пешерәбез, әрәм калмасын өчен. Юк, 1,
Yok, vaqt yo'q anqayda. Qalsın әйе, берсін әзірлесеңіз де бізге Mesela anqayda soran bulma, ikinci kişilere qalsın, değil mi? Şulay, bunu bir tane zaplasap qaytib da keterge tiyiş. O'zi zavqoz bizi olib boruvchi. Shuning bilan Ey, otmasalar gana yarar, seni otmasalar gana yarar, yani ne tağla qaytib keterim. Bayramovni yashav sirlarini bildik, değil mi? Qolgan ko'kaylar, qolgan barangalar bilan Allah'a şükür, Allah'a şükür. oilasini to'qlantirib yotar. Gittik. Ya dostlar, bizning təmlik kirashimiz boshlandı. Gülnaz indi mənə 5 minut eğlendirib turab otabanı tıqıyaq bilən, buyaq bilən. Ayda boshlig'i indi men Başlağız indi sizlərini başlağız. Men zamanlarını kızdıra qoydum. Нәрсе әзірләгәннәр мин төгәл бар аңлап бетермәдем. Нәрсәдер килеп чыга шақты. Тәмле bir bulaşaq. Тәмле bir bulaşaq. Әбелмешли ит біле бәрәңге булган әйбер тәмле була инде ул нәрсә пешерсәң Яхшы. Сез әлегә туры торыгыз, әкрен генә шыпырткан аяма. Мин инде үзебезнең тапшырыбызның генераль спонсоры турында үземнең сүзләремне ирештирим әле. Тапшыруның генераль партнеры, спонсоры Кукмара Металл Савыт-Саба заводы үзебездә Кукмарада җитештерелә. Белүгезчә дуслар, әлеге шәп заманча табалар, Савыт-Сабалар, кастрюльләр, менә мондый кичкенә табалар, зурлары, казаннар, һәр төрле тимер Савыт-Саба. Аны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез, яисә сез инде аларның үзләренең фирменный кибетләренә барып, күңелегезгә кайсысы хуш килә, шуны сайлап ала аласыз. Кукмарада фирменный кибетләре бар. Казанда 1/4 адрес буенча Павлюкин урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең 1-нче катында. Шулай ук Мусин урамы 23Б бу Казанның квартал дигән районында һәм дә инде авиа төзелеше районында Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан бәхетле кибетенең 1-нче катында. Аларга шиксез рәхмәтләребезне белгертәбез дә, тапшырыбызны дәвам итәбез. Һәм тагын бер ноу-хау бар аларның, беләсезме гына? Менә синең газ плитасы икәнен беләм, Рамил, синдә газмы, электр плитасымы? Утын. Утын. Менә утынга да газ плитасына әле 1/4 плитәгә дә ярый икән. Мин әле утынны бетә баштан чыгарамын. Газ, утын, электр индукцион плитәгә туры килә торган шундый универсаль табалары да бар. Yo, min şayarып әйтмим, min шнатта мин авылга кайткан сайын гел учакта нәрсәдер пешерәм. Әйе, мин күрәм аны, күрәм. Учакта пешерү өчен казаннары бар, аларның учаклары бар. Менә шуны. Yo, min сер итеп кенә әйтәм. Минем менә шундый урамга чыгып пикникларга чыга торган бүтүн Савыт-Сабада Кукмараныкы. Мин сиңа сер итеп әйтмим, сиңа ничек бар шулай дип әйтәм. Без менә әле сплавка барган идек, яз 9-нчы майлар бәйрәмнәрендә. Казан Кукмараныкы бар, менә шундый Кукмараныкы, аның капкачы бар, эме, капкачы менә шунда. Капкачын әйләндереп куйсаң, ул табага әверелә. Шунда кыймаклар пешереп ашадык бит әле, ярар. Булды. Без суганны, так, миңа май берсәң, май белән кыздырабыз дишәне. Май белән, әйе. Әншәп икегез дә суган турыйсыз. Гадәттә бездә бер кеше генә теге турыйдыр суганны. Кара Рамиллекен инде не? Эре. Эре. Ну, Ират бит ул. Иратта вакыт тураса мин, әгәр дә Ират суганны бик вакыт дип турый башласа, мин шикләнә башлыйм ул Ираттан. Теге ни дип, ни диләр әле? Бокшыл дип, әйме? Эй, бокшыл дип, эй, Аллар дип инде шулай. Нормальный Иратларча турый. Яни диялыкларыгыз барсын, коллегаларым. Ниләр эшләп ятасыз, ниләр майтарасыз? Татар радиосы ни хәл? Сымыл безнең татар радиосы, безнең. Безнең татар радиосы. Гөлназ бар заманнар, эфирда бергә эшләгән чаклар. Бар иде. Я Рамил, син башлый. Салдым, җитә. Максималь рәвештә күп тапшырулар чыга башлады бу сезонда. Мин хәзер үземдә бу тала башладым, ничә тапшыру чыга бездә. Бик күп инде. Төгәл саны бик күп, Менә мәсәлән, тәүлекнең иртәсеннән башлап җибәрсәң, иртәнге вакытыннан. Ян татар тапшыру чыга. Бер. Аннан соң инде традицион хатлайн тапшыру. Көндез. Әйе. 12-дән 1-гә Аннан хәтле. соң гадел җавап дигән юридик сорауларга җавап бирә торган махсус тапшыру. Юристыгыз бармы үзегезнең? Юк. Үзе алып бара, үзе җавап бирә. Җавап бирә ул. Урасуга җиргәрә, үзе тиеп җибәрә. Шул. Шуннан соң безнең яшь диджеебыз Илюзаның яңа тапшыруы чыга, шундый хәлләрдә. Илюзяшка дигән, яхшы. Шундый хәлләр ярар. Өйгә бер кигә тапшыру, безнең кичке тапшыру чыга. Татар Night Club яшьләр өчен махсус танцеваль дискотека форматында эшләнә торган. Шакырай ми кунакка дигән тапшыру бармы соң, юкмы? Иң кызыгы, TMTV каналында һәм аның YouTube каналларына бара торган сөйләшергә кирәк тапшыру хәзер радио версия булып бездә дә чыга башлады. Менә сиңа бит. Һәр дүшәмбе кичке саат 10-да Менә шундый без коллаборация. Бер генә сорау туа. Монда сезнең татар радиосында җырларга урын каламы соң? Без инде һәр берсендә доза белән кертергә тырышабыз. Миңа бит Гөлназ ярты суганны биреп тураттырды. Бездә шулай ярты җырлар, ярты таптар. Җырын яртысында эзәмиз дә сөйли башлыйбыз. Яхшы, шулар.
Jeykini biraz ince format o'zgarishib bitdi. Hozir sizlar tegalanadi. Jeykini endi biz traditsion ravishda Ulay. Boshqa ishdagi. kishilar bilan Boshqa birgalikda bo'la turgan proyektlar. Unda bo'lsa bizning Tatar Night Club Shigasha Kazan Mall savdo o'zagining 3-qatında diskotek formatida. Terek diskoteka endi. Biz endi 2 yil ratdan va 3-yilni biz shulay ishlarga bo'ldik. O'zini bek oqladi, chunki oldingi yildagi ko'rsatkichlarni qarasaq, bek ko'p kila yaratadi kishi. Boshqa diskoteka? Yaxshi. Boshqa diskoteka. Mana sen yaxshi. Gulnaz, seni turmushingda. Ara biz bir otna qolib bora bizning endi yani qo'rqmisha yil voqeasidan so'ng Tatar jeridan so'ng tag'in bir yil voqeasi bor bizning. Ul da bo'lsa endi bizning yaratgan telekanalımızdan TMTV'ning tug'an kuni. TMTV premiyalarini topshirish tantanasi 27-may piramida ko'ngillashuv o'zagida o'zashaq. Bir atnadan. Bir atna vaqt qolib bora. Biz Ramil bilan Qobatdan birga ishlaymiz proyekt ustida. Birga ishlaymiz deb aytib olib borug'ina tugul, u ssenariyda bizningizda. Har vaqtda biz bo'linib yozamiz, deymi, Ramil? Haligamna ideyalar o'ylab yurdik. Endi tamomlaw üstünde ishlaymiz. Hozir so'rasam jaraymi? Bizni nechik chaqirib chiqarasiz ekan, aytarsizmi ekan? Shunda bo'lib, shunda jirchilarmi? Aytali, ko'rsatali, meni nechik chaqirib chiqarasiz? Yo'q, bor shunda kategoriya jirchilar. Hozir ular yo'q endi, ilgirek bor edi ular. Ilgirek anda degan, meni nechik chaqirasing? Tega so'ray, ol aytmayli, bulay deb aytaylik, men bulay deb aytaylik, kerak men turda bulay deb aytaylik. Men unda kishilarni shunga qarab turaman deb aytaman. Dikine. Bilmedi bu komentarni şayana taraf koyayım mı? Şulardan taraf koyayım. Asimim işin işistar. İşte tam ha. İşin işistar kaşanı temli nersesi qo'ymaydi. Yo, ona biz onu farq butaymiz bir. Yaxshi, alaysa yaraydi. Shundan bari shunda kategoriya jirchilardagi bor edi. Sholtiratalar, masalan, yetakchilikka. Mening turda ssenariyda shulay yozganlar, olishtirsinlar eli. Sholtiratu bir ish. Olishtirsinlar eli. Direktorga kirib, mana shu kishiga shaytib. Sholtirattirib, u kishi sholtiratib, anasi bizga aytib, o'zing qarshi ol ssenariyni olib qo'ying, ul jirin, ul artist bu bunday tun kiymi ekan, mana bunday dan kiy ekan ul tunni. Mening xatli tugul ekan ona o'xshasi, ko'proq deb aytdik, ona o'xshasi deb biz. Men bozordan olgan ekan ularni. Mana bozordan olgan ekan. Yo'q, u bitinda shtagi shoyarotiga, bunday tun kiyaydi, layta, blayta deb shigaru bitin, deymi? O'ylab shigaru, narsadir utrirovать, orttiruv deb bizmi? Qanday ishlar bilan biz ishlaymiz endi ko'pdan. Yo'q, ular bor endi baribir. Ular bor endi. Chet el estradasi bilan esa sholoq Rossiya. No, ular qarasang, kishi o'zidan kelgan kiyimsincha yaratadi. Bizlar ham olay bir kirib keta oldik. Yo'q, anday kishilarni jallim demaydi. Ular bitinda ko'ngillarına yaqin ollar degan so'z. Og'ir bitinda anda kishilarga yashirga o'ylab qaras. Men bulay keyin, men bulay aytmayman, bulay aytmasga. Mening jirim bulay tarjima etdim, mening jirimni bulay tarjima etdilar. Biz degan narsa o'ylab chiqaramiz ekan. Bu hali ssenariyga qana kelganda. Postanovkalar bularmi? Eng muhimi, bu bitinda traditsion momentlari bor. O tur efir. Shu kunni. Sen söyle tur. Tur efirni siz do'stlar qori olasiz TMTV telekanalida. Ya'ni unutmanglar. Qizil Kilamni unutmanglar. Qizil Kilam. Qizil Kilamda endi migiz chiqarira hozir artistlar bor. Yo'q, men durustini aytira kerakmi? Shunda yoshlar formatda Qizil Kilam bilan nima? Zamon shaytirib, jingil light versiyamiz, jingil shaytib o'tkaziladigan premiya Tataristonda. U birdandir. Shunga ko'ra Tataristonda ham Boshqirdistonda da. Chunki o'zgan yilni biz haliga TMTV premiyasini topshirish tantanasini Ufa qalasida o'zdirgan edik. Xatirlasangizmi? Ufalar bek yoratalar edi. Boshqirdiston bizni bek yoratadi, biz o'zimizda Boshqirdistonni bek yoratamiz. Ikki do'stona respublika shulay bet. Hali 2 kun o'tkazsak da hali xalq jiladir. Hali bu yilda bit so'rab yurdilar. Nisha Boshqirdistonda tugul bu yil deb. Bizning TMTV konserti bo'lashadi. Yo'q, konsert bo'lashadi, premiya tugul bu. Xotishi bor deb aytasim keladi. Lekin mana nishlab bu yilda Ufada tugul deb so'rovchilar bo'ldi. Bu yil biz shulay hop Tatariston darslarga bo'ldik. Tak, yaxshi, buncha aytamiz. Farishni solroq vaqt yetdi endi. Qarag'izlar. Qizardi bitdi. Yo'q, hozir qizartali. Yo'q, so'lni qizartirib hozirga. Qizartirga kerak. Nima oldu? Men ansız. Tekim aytmış raqatlantirib qizartam. Mana bu ishlarini yangidan vaqt to'ytirib. Vaqt turaman sen uni o'g'ishdan chiqar. Olib boruvchilarga kelganda birinchi par anglashildi endi uni. Gulnaz Safarova. Yo'q, biz birga tugul
Rami Şarafiyev alıp barışaq, radioda alıp barışıq qız bilen. Neresinden mi o? Boğundan. Tağın alıp barışçılar etinde kimler anda? Ayrı ateliyası. Benim bile bulaşaq. Bulat Bayramov kim bile buladı bilirsiniz? Ne bilmeyim, hatta kimle tabartın ikansın miyim ha? Variantlar var. Altın künleşmesine gidip. Variant A. Leysen Gımayeva. Variant B. Gımayeva Leysen. Yok Fifuni var bir tane. Variant B Fifuni. Fifuni hem jilet kıştan. Jile qıştqanına. Soylağız. Min işisi bilen de riza. Leysen endir birer irat rolüne de kireye kireganığa. Hukuku yok Bulat. Ha? Riza deyip Sen sayıyor. söyle hukukun Biraz yok. bu vağından bir Biraz kolay da halkı bir tamam gana cemel. İrat bulsun diye. Ey. Yok tamam birer obraz demin de. Qararımız, uylarımız ansa. İdeyan yaxşı. Ona şey rahmet. Çünkü eli Leysen'in irat bulğanı yok idi. İrad bulgan diye. Var. Bilmişsiz yine. Bitirmiyoruz. Estağfurullah. Ey, Давай, erisine çıkar. Bitisine salasın mı? Ana hatli kirek mi bizge? Kirek dur bit. Biraz yarsan qaytib gidersin. şulay mı diyeyim bunda? Ey, anda şulay. Yok, umumen Yo, qaytib gidersin, agar soat sabahını jussam. baklajanni o'g'ishdan chiqarib u yaxshi idea bo'lmadimi bir narsa? Yo, men gülüp o'g'ishdan chiqaram. Ey, hozir sen onu butab qo'yasan. Mana bu pishib jetgandagina solamiz biz anga. Pishib jetgandagina. Men aylandı birini işkenim yok ya. Bu bitemli rizik. Bu sizin fotografiyadagi rizik bo'lmaydi, конечно. Bo'lmaydi. Men anlamadim bo'lmasa. Zatlı Ramil aytmış, temli etib oshib qaytib ketamiz. Tamaqni to'ydirib, to'qlandirib. Motor. Tamam biraz amay beririz hali. May bitqani biz me deb aytadi. Hamma aytadi, o'zing abisi. Ey. Ha butunlay bilerdir shulaydi. Moy. Bunday temli rizik pishirishim borda bor, itda bor, moyda bor, so'nda bor, sirda bor. Mana bu itabonda sipsam, bitta mana bo'ladi. Şey bilan to'rtta bor. Iydi. Bo'ladi deb aytaydi. Buloqni davan esa. Nima? La davanayım. Qora bu ites tug'ilmisan? Necha sonda 1 2 3 4 5 6 7. Yarayman. Yaraydi. Ezrekkina. Yo'q, butunsi ko'p bo'lar ol. Mana shulay, ey. Yo'q, butunisini qildirib, boyagina aşağıda ekan. Shulay de, ey. Qizdirdi butunsidan oshimdi. Gulnazın yine qayta O'zi bo'lmaydi. yobiqqina olaymi? O'zi shunga qo'boshi. Ne apetit falan. Alhamdulillah deyin. Tegi kirganda oshirg'a yozsin. Oy, sizin bilan qiziq. Shunday rahat sizin bilan. Jarab, yo'q, yo'q, hali temti premisi bitmadi. Endi Gulnazda. Shu temti. Sizlarning konsertlarda boshqa desaydi. Aya premini silibsiz. Qiziqlar. Bir ayni birazgina, no, oshig'ingiz sirlarini aytib ko'tarib qo'ying. Qo'yasiz. Yo'q, bizning yildagi traditsiya u sirtlizni oldin aytmau. Yo'q, qizil kalamni angladik. Bu kiram bu. Rejissyorni angladik. Yo'q, qara. Teneffüs vaqtida Jirishchilar, mana payida maxsus qonaqlar uchun ko'ngil oshuv ham vaqt o'ldirish uchun programmalar. Onda tag'in DJ Ali o'tirashib tag'in diskoteka qo'yib. Oldin aytdingiz buni. Yo'q, onda. Yo'q, aytishdi. Anda yo'q, anda masalan. Anda bir davomlashib. Anda shu reklama beruvchilar bilan, sponsorlar, partnyorlar bilan kollaboratsiya bo'lashaq. O'zgan yilda bizning shapkina, o'zgan yil tugul Total radiosining tug'an kunida bir shulay yasaganda, shunday kollaboratsiya kishiga da o'xshadi. O'ynatgan edik biz anda iPhone da xatirlasangiz, deymi? O'ynatgan edik biz anda klinikaga operatsiya yasatuvda bu qiymatli bo'laklar. Appenditsitni. Yo'q, ko'zlar bo'yicha edi. Ko'zlar bo'yicha edi. Kishiga bit bu foydali birlar, emi tegligina tegi. Men senga deb bir vazo turib qo'yib tugul, chup-chup tugul, telefon, texnika, operatsiya. Qarali mashinada o'ynatmaylarmanda, mashina olishtirga kerak edi deb. Mashina o'ynatmaylar, yo'q. Mashina yo'q. Kirjuv mashinasi. Ana To'rinda bularlar degish dulqinlana boshladi, suv-g'onlari chiqib isha boshladi. Men o'ylay boshladim, tak ikkilet kimdan chaqirib aytdi, shansni orttirga. Kimdan chaqirib? Shans butun kishilarda bor. Endi hozir bilet olgan kishilardagina bo'lashaq, chunki uyushtiruvchilar bilan сөйләшкән edik. Biletlar endi bitgan deyirlik darajada, lekin kim bilar, balki baxit ilmayib sizga qolgan bir brend sarangina o'rin saytga kirib qarag'iz. Minimum bo'yicha endi biletlar ko'pdan olinib bitganda. TV shunday yoshlarcha progressiv shundaymi? Shunday tez tempda, mana agarda biz tegi so'zlar bilan hozir sifatli boshlasak endi bo'laklar o'ynatib shunday uzoq сөйләмичигina mana tez non-stop formatida shunday uzoq etib o'tirgan chora bu uzoq etib o'tadi. TMTV premiyasiga kelgan kishilar bilalar endi ul. Kimida 3 soat, ko'binda 5 soat boradi.
Әйе. Шунда, ну аның иң соңыннан Ушып гына. коясыгыз да телевизорыгызны 20 май көнне сәгать 10-га хәтле сүндермисез инде. Так, булдымы? Кемдер Bir tane, Кемдер bir tane atlanın da Бурычлады мо? Юк, бурычлар тагын, бурычлар мин Бурычлар бурычлар. яратам, мин Мин дә. дә бурычлар яратам. Şimbe gün bütün kişi tavın артында. Мунчаны иртәгә кирип коясыз. Kirip çıktaş. Muşanı yakşamı pişiresiz. Koyasın da hem ultrasını televizyon karşısından sonra çakır. Әншә син телевизор каршысында нәрсә кемдер килеп утыра, шабыт матур итеп киенеп. Dostlar, bik күңелле әңгәмә. Инде ризык та эште диялек. Нәрсә шисе калды менә аңлатыгыз хәзер тагын бер. Хәзер без Шундый моны монда. дөге пешкәч, без дөгене кушабыз монда. Менә моның иң соңыннан кушабыз, ул бик тиз пешә бит ул баклажан. Кыздырып алабыз, әйе. Бу дигедә пешкән Ярый. Ә? Дөгедә Пешмәгәндер әле, аны булгатабыз да. Аннан соң менә бу табанны юып, моны табага куябыз да, өстенә коймак кебек итеп куеп, менә өстенә сыр сибеп. Ес тапкыр ишеткәнче бер күрүең яхшырак. Шуңа күрә бер никадәр рекламадан соң без кабаттан ашмасына әйләнеп кайтырбыз. TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Ничек дегустациялар Гөлназ? Тамақта өртенеміз. Тузы җитә ошырга пешергән бик тамакта ямты. Суган фаршка истәдек без. Дөгене. Хәзер истибез баклажанның эшен. Шулай бит? Әйе. Так. Духовкада кабызып җибәрдек. Чылына. Бу пешкән әйберләрне без духовкага тыгып алабыз. Biraz гына тутып алабыз инде. Шулаймы? Әйе, баклажан пешсен өчен беренчедән. Işlik eğitip tuturabız da менә. Allah bilsə. Ага. Hem Һәм булды, битте китте Ахырдан. мәсәлән. Помидорны куя куясыз. Ансы Юк, ахырдан. өстенә ахырдан сыр куябыз. Духовкадан чыгарыр алдыннан 2 минут кала. Аннан соң помидор Pomidor куябыз. üstüne sıyır Üstünə koyuyoruz. sır әйе. Təmli. Ана лимон сыгабыз. Ondan limon suyu başlayırız. Ой. Яра, син тагын нәрсә дә әйтмәкче TMTV турында, премиясе турында. Безнең тамашачыларга кагылышлы. Нинди дә булса шара эшләнсә, шушы шарага юнәлдерә торган, багышланган нинди дә булса кичкенә проектлар эшләнә. Так. Инде бу күбрәк тамашачыларны җәлеп итер өчен менә быел безнең инде шул ук Алмаз Гыйлметдинов һәм шушы концерт оештыручы коллеги дип әйтик. Алар минем соло дигән проектка башлангыч бирде. Әлеге проект кысаларында безнең тамашачылар дип әйтик, эстрадада булган теләсә кайсы җырчының җырын алып, үзләре Менә кошык бар икән, бар. кавер башкаралар. Ага. Каверлар башкаралар. Әйе, һәм TMTV-ның шушы махсус хэштегын билгеләп, Әйе. аларны инде сайлап алдылар һәм җиңүчеләргә бирәчәкләр кызыл келәмнән үтү мөмкинлеге белән Гөлназ әйтте. Һәм бушлай билет. Безнең инде бер егет килде радиога да, шушы минем соло проектының Менә бу бит яхшы мөмкинлеге, күпме кеше җырлый, күпме кешенең үзен күрсәтә алар. Җырлый, яңа интерпретациядә тәкъдим Бәлки итә. ниндидер продюсерлар өчен ул бер ачылышта булыр, шулай бит кеше. Һаман теге душта гына җырлар. Машинада гына җырлап утырырга димәгән. Мөмкинлек бирелде. Катнашучылар саны бик күп булды. Гадәттә бит социаль челтәрләрдә үткәрелгән ниндидер челленджларда кеше хәзер бик ашыгып катнашмый дигәндә. Әмма бу юлы без инде шаккаттык, дөрестән дә катнашучылар, теләүчеләр бик күп иде һәм Чөнки җыр белән бәйле әйбергә. Сойлап алу авыр булды. Халык бик яратып катнаша. сайлап алу минем өстә түгел иде. Авыр булган. Аллаһ рәхмәт дигән. Әйе. Мин анда әйбердә катнашырга бик куркам, чөнки үзегез беләсез. Анда үпкәләр дә күп була. Үпкәләр булырга мөмкин, нәрсәләр булырга мөмкин. Сез мине сайламаган идегез. Минем улым матуррак җырлый иде дигән сүзләрне ишетмәс өчен без бу өстебездән мондай берне төшерәбез. Син бу балалар өченме әллә? Бу әйтәм инде. Бу киресенчә өлкәннәр. Кемешендер бит инде барыбер. Синдә миндә. Син әни мәсәлән шалтыраталар, шинчә булан сайламадыгыз. Юк, мин әле катнашучыларны сорыйм теге. Мәсәлән димәле мин әйе, син катнашсаң, мәсәлән син әни шалтыраталадыр бит. Бик мөмкин. Әйе, бик мөмкин, чөнки алар шаны кайткәнемчә. Ничә бәлсез аршалар сайламадыгыз. Арша әниләре шундый ул. Әйе, арша әниләре. Тирәм бу сырны ашап бетерәм, мине афит ит. Так, яхшы, булар белән безнең аңлашылды. TMTV премиясында тагын әйтер сүзләр калдымы? Бу проект турында. Гөлназ. Әгәр дә ашып сөйли башласаң, аңа бернән тапшыру җитмәстер. Димәк, ачык куярга кирәк булачак TMTV телеканалын 27 май көнне кичке сәгать 5-тә 6-да кушып куйсагыз әйбәт. 6-да башлана туры трансляция, чөнки ул әзрәк соңарак калып башлана. Ә реаль режимда ул сәгать 5-тә башланачак. Менә шулай. Аңлашылдымы? Ләкин концертка хәтле бит әле була кызыл келәм, шуңа күрә әгәр дә сез кызыл келәмдәге йолдызларның
Atılışın күрәсегез килсә, атылышы бирә ямсыз яңа. Yıldızların uzuvu. Улай дөресрәк булыр. Узуын. Йолдызлар узуын күрәсегез килсә, иртәрәк киләсез пирамида күңеләшү үзәгенә һәм инде иркенләп матурлап, чөнки май аеның соңгы көннәре ул аеруча җылы көннәр. Анда хәтта Бергәле матур итеп үткәрергә язсын кешеләр. Bir gene sıra vereyim mi? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйе. Eğer sen mesela var diye şundaki kişiler, şundaki kategoriya. Şundaki kişiler. Әйе. Алар алмаганнар ди билет алып өлгерә алмаганнар. Ләкин кызыл келемнән узганнарын күрәселәре килә. Аларга килеп булай карарга ярый булай. Әлбәттә, аларга килергә ярый. Күзәтеп торырга урамда. Кемдер мәсәлән кызыл келәмгә килергә мөмкин, аннан соң кайтып калган өлешен телеэкраннардан карарга. Монда вариант та булырга мөмкин. Менә, әйе. Вариантлар бик күп. Киләсез кадәр Бөгелмәдән Баулыдан кызыл келемне карыйсыз, кайтып китәсез кирәк. кайтып үткән концерт үткәндә була. Шуңа күрә борчылмагыз, чөнки әлеге концерт бит барыбер. Бөгелмәдән килсә инде кертеп утырталар инде ничектә булса. Кабытын Бөгелмәдән Я сиңа айт, алай димәне. Гөлназ әйтте, миңа дип кырып утырлар. Гөлназ кашыр аласың, белмәйм, әйтмәдем дип. Мин кертерим. Гөлназ шундый менә рәсми. Киң Бу күңелле. Бөгелмәгә аерым мәхәббәт. Йомар ярдәмче. Нишләп накта бөгелмә? Юк. Шүпрән. Аны Булат әйтте Бөгелмәдән киләләр дип шуңа күрә. Мин шундый кирәкмәгән сораулар бирергә таңгай вакыт. Нишләп накта бөгелмә? Булды. Яхшы Tamam. Безнең инде эш тәмам. Бу әгәр дә моның дигесе каты булса, без аны хәп пешереп бетерәбез. Аны аерым ашыйбыз, шулай бит. Әйе. Рамия дип пробиясы кара әле. Мин аны инде Юк, әйбәт, аны дигән Саша бетерде пробиясы. Дигесе пешкәнме? Пешкән? Сирин рецепты буенча пилмәнне без тизрәк әзер Тиздән булачак. әзер булачак. Хәзергә сүз бирәбез Җиләк Кышыткановага. Selam canqaylarım, dusqaylarım. Исән-имин генә яшәп ятасызмы? Җиләк апагыздан барыгызга да күп сәлам. Урамда шымыр, сирин исләренә исереп, гармуннарыгызның яз һавасыннан гармун тартуыннан очып канатланып, түшәмгә төкереп ятмыйсыздыр дип ышанам. Сабанда сайрашмасаң, ындырда ыңгырашырсың ди халык мәкале. Сезнең киләчәкне кайгыртып, шәп киңәшләремне тупладым. Беренче киңәшем мунча җине кагылганнар өчен булыр. Җиләк апагыз 3нче ел рәттән миллекне мунча себеркесен туңдыргычта саклый. Мондый себерке бүтән витаминнарны саклый. Эй, аның исе, ис китмәле апайым. Туңдыру өчен имән я кайын себеркесен сайларга киңәш итәм. Аларның яфраклары бик шыдам. Димәк, җәй көне мунча себеркесен җыяр вакыт җиткәч, кирәк кадерлесен шырмага куясыз. Ә бер-ике дистә себеркене махсус пленка белән тыгыз итеп казылык формасында төрәсез дә туңдыргычка атасыз. Әле кышын миңа рәхмәт әйтерсез җаныкайларым. Чираттагы киңәшем җәйге сезонда аеруча актуаль. Бигрәк тә аяклары тирләүчеләр өчен. Оя киемнәреннән тир исе бетерү өчен киштән берәр кашык сода сибеп калдырыгыз. Сода начар исне үзенә сеңдерәчәк җанкайларым. Бүгенгә шул киңәшләр. Сау булыгыз, май кыяшларым. Күрешербез. Дәвам итәбез тәмле көрәшебезне. Гөлназ белән Рамилгә әзерләп куйдык бер уен. Хәзер мин сезгә төрле илләрнең җир шарында беләсез, инде 200-гә якын ил бар. Бик җиңел. Мин сезгә әйтәм бер ризык исеме, сез әйтәсез кайсы илнеке якынча шамалап инде һәм Ни өчен аның накта шул? ингредиентларын әйтеп карыйсыз. Ә белмәсәк буйлап чыгарабыз, әйме? Инде әлбәттә. Аңлашылдымы? Чаннахи дигән беренче ризык. Чаннахи. Ну, бу Кытай инде. Я грузин, Ә мин Кытай дип әйтәм. грузин дип уйлыйм. Бу бик якын җире нахи. Чаннах. Мәсәлән, чахахбили. Мәсәлән, bir şey yapıp çахахбili. Амысы чаннах. Чанах. Монда ит бар инде. Чанах. Ит бар. Дип уйлыйм. Помидор булга тиеш. Юк, әгәр дә Грузия икән инде, монда сыр бар. Сыр, йомырка, йомырка. Сыр, йомырка, камыр бар, уннан эшләнгән нәрсәдер. Йомыркасын белдек. Юк, ниен белдегез? Помидорын белдегез. Әйтәм бит. Бүтән чахак били кебек, анда помидор. Аны Специялар төрле тәмләткечләр булды. Аш. Хмели, сунели, аджика бар, аджика. Николар, брушлар. бу беләсезме нәрсә дип уйлыйм?
Теге салат кебегрәк белән шундый теге лечо кебегрәк килде. Монда нидә бардыр әле теге яшел үлән дә бардыр белән инде кинзасыманрак. Укроп, петрушка, сельдерей. Әйе. Бу вак-вак итеп туралып пешереләдер дип уйлыйм мин. Бу шундый холодный закуска бар бит әле салат кебек менә бездә теге греческий салат дибез, име кыяр Шундый помидор ба? салаты. Әйдә, Шуларның аш картларны. салаты. Чанахи, итсез Кавказ ризыгы. Ну, калганнарын белдегез Шулай кебек инде. Ну, иң мөһиме монда баклажан, әлеге дә баягы безнең бүгенге баклажан Помидор. Юк. Бәрәңге. Теге татлы борыч, кишер, суган, сарымсак, әйткәнебезчә Бу бик тәмле бергә шап тора. Беләсеңме, бу миңа калса рагу, Әйе. ләкин итсез. Менә шуның кебегрәк инде ничектер. Yo, моның янәшәсенә бер ит кирәк. Бар, бу белән Шуның белән ничектер, калып куярга. Турма. Әйе. Кадер Ма бу тутырма пешереп куйсам уны томалып янына. пешерелгән кебек, шүлмәктә пешерелгән кебек бу менә. Тәмле инде барыбер, моны Тәмле хәлле. инде. Моны хәлле бер салда. Аның тәмле пеш Әйе. салда инде. Тәмсез. Менә ите дә булса, менә шуны. Җәй шул Кавказларга ит жәл инде шундый ризыкка. Ой, мин Әйтәм бит, бу аларга тамак ялгар өчен аның бит янәшәсендә була Әйе. табагы белән ит. Алар юк Кавказда аларында сарык, бер сарыкны манчып, аны пешереп кыздырып, аны янап кырып Аның янында куялар. бер сарык янында менә шул. Әйе. Бу бит теш арасына кысылып кала. Кавказда яшәгән кешеләр кебек. Сөйләгән. Так. Альфредо дигән нәрсә. Альфредо. Паста Альфредо. Я безнең бер танышыбыз бар, аның кушаматы Альфредо. Yo, Alfredo булгач мин уйлыйм, Англия түгел микән? Сәлин син? Альфредо, паста Альфредо. Итальян. Бар бит Италиядә. Италия. Мин беләсеңме мәсәгә Alfred Англия дип әйттем. Ник алайса бу бик данлыклы ризык инде бу? Паста. Пастамы? Рестораннарда Я инде. Альфредо пастасы диләр, бу айрым шундый киң таралган пастаны. Әйтеп чыгала, тагын зәр бар аланда. Ну да, шулай сыр, Тыкмач сыр. сливки, теге тыкмачны үзләре алар нитәләр, теге Сыр, тәгәрәтәләр. теге нәсәлем сары. Үзләре басалар камырны, үзләре кисәләр, Альфредо колын иттереп булай иттереп, име? Һәм Альфред хатлы. Альфред хатны. Альфред. Альфред кисә. Шунда пешерәләр дә инде соуслар белән дип әйттереп бутап. Шундыктан, мен аны сәйтергә дә белмим, бу Альфредо соус дигән соус менә шунда Альфредо дигән соус. Менә син әйткән бөтен ингредиентлар да бар. Мин моны дөрес түгел дип әйтәм, ләкин ахырдан язылган 350 миллиграмм макарон дигән. Моны беләдер инде. Мин ни өчен Альфредо дип әйттем? Инглиз. Italiano, bellissimo, danaro, Alfredo, ну, нәрсә шунда. Чөнки Бэтменның бит бар хуҗасы, әйтеге кем әле аның? Аның Альфред исеме, Альфред. Мин әйтәм, аха, бу Англиядән килгән әйбердер инде дип. Чөнки ул бит Англия Минем ошата. бер генә танышымда юк Альфред исемле. Минем бар. Минем бар, Бер минем генә туган бар. танышымда юк. Минем туганым Сез бар. Альфредме? Идегез танышабыз. Килегез, яма. Әле соңгысы. Ничек танышың юк, Салават абыйның баянчысы. Альфред абый Якшембетов, Альфред абый Гафу итмәгез. Белем. Мин кичермәсем, мин гафу Альфред итмәсем. абый, точно. Альфред абый диләр шунсы Шунсы күңелсез. күңелсез. Бриям. Әсмәс, Бриям. Бриан? Бриям. Бриам. Йо, бри бу сыр түгел, яма. Испан түгелме? Якын. Шул тирәләрдә. Франция. Жылыяк. Испания, Португалия бәлким. Тагын. Жылыяк. Жылыяк. Рәсейләр ярата инде аны. Төркия инде мәсәлән. Не Мисыр? Тагын нәрсәсе калды? Юк, түңдәрәк. Әнә. Кипр. Менә янында мин якын. Греция. Греция. Ай, молодцы. Бриям. Каян белдегез сез аны Греция икәнен? Бардык. Йо, барып җиттегез бит, барып. Испаниядан китеп бардык та барып җиттек. Испания бик якын бит анда, Греция. Yo, Греция булгач, анда инде Нәрсә бу, зәйтүн нәрсә бу? булырга тиештер инде. Зәйтүн булырга тиештер. Алар бит оливкасы 100 миллилитр белдең, 100 миллилитр бар. Тагын нәрсәсе бар. Прям. Беренде яшел шәдер инде сыр, анда. сыр. Яшелчә бар менә, Яшелчә бардыр, әйе. яшелчә бик күп. Сирта Яшелчә кимә бик мәсәле күптер. сыр бар инде инде ленди. Сыр юктыр монда. Сыр юкмы? Менә Яшелчә. генә бик дөрес юлдан китте. Яшелчә. Син Греция, май дөрес киттек, дизме? Яшелчә, нинди яшелчә бар анда? Нәрсәләр анда нейди? Ну салат яфраклары бар инде алайса. Бар. Тагын нәрсәләр? Бар, уны аларда. Бәрәңге инде аларда. Бәрәңге, суган, борыч инде анда. Эме? Укроп. Теге виноград яфраклары да салып җип Кузгалак, бәрәләрдер бір-екі инде анда. Нан соқ юк инде. Ансы юкмы? Редискалар да юкмы? Кыскасы, Капка- сез капка дигән белән бу рагу. Менә рагу дип әйтте бит.
Pomidor indi şu. Baklajan, Pitruşka. Baklajan var. Kabak kimine sukini var ya. Tosh kabak. Briam isigizde qoldirigiz. Bilasizmi bu narsaga o'xshagan? Tigi bolli birda qizdiralar bitali baklajanni. Yo'q, Ana maxsus ko'rishchisi bor. Yo'q, rasmda shuni ko'rib. Ayda baklajan deganda bizning kabachkalarni olib vaqt yetgan. Ay, bo'ldi. Bijingdingmi? Bijingmish. Siz ikkiga bir hisobi bilan, ikkiga bir hisobi bilan Bijingdik. jingdingiz. Endi o'zimda bilmasam bu narsa Channakini ekan. bilamiz, Briamni bilamiz, Channaki. Alfredini bulayda bilaydik. Oo! Aydagiz bu rizqqa ism topig'iz tezgina. Bu improvizatsiya. Yo'q. Bu- Improvizatsiya ismi. Improvizatsiya tugul. Ayda Alfred bo'lsin. Yo'q. Tatarcha Alfred tugul. Yo'q. Tatarcha Alfred bo'lar edi. Yo'q, gumbe. Ayamda gumba yo'q. Yo'q, gumbega o'xshagan bet. Buni deralangi sayir gumbaga o'xshagan. Oyog'i yo'q. Nitigi shibin gumbesi neymi? Yo'q, gumba tugul bo'ldi. Yo'q, narsasi Ayda bor. ism topig'iz mana. Yo'q, bu bilasizmi narsaga o'xshagan? Tungak. Yo'q, tigi Tungak. og'och kiysalar bitali ostini. Ay, shu tungak Gumba bo'ladi. qola ham ustini aning gumba o'sa tigi. Shu og'och gumbasi. Og'och gumbasi. Aysa Ay, bo'lsa, tungak. akusti yulanda shunda gumbalar bilan shukralar bitadi. Sevatalaranda gumbak. Shushkurmay qo'ying. Sen qo'yashirsan. Seni qo'ya shukralar aytadingmi? Gumba bilan. Gumba bilan shukralar. Kim o gumba bilan ish qilayotgan unda? Gumbachilar. Abila. Natiga og'ochga gumba o'sa, shuni olib, shuni yondirib bismillahirrohmanirrohim absin tupsin deb ushkuralar. Bismillahirrohmanirrohim. Yo'q, bu anga o'xshamagan. Bu narsa bor esa. Ayda sizdan kerak ism. Yo'q. Ayda Orsha ism bo'lsin bir endi. Orsha. Yo'q, tungak ikkinchi turli dedilar singil tungaklar. O'sha tungak endi. Bukan, og'och bukan. Og'och bukan. Bukan mana O'zingga bukan. bukan chiqqan malla. Yo'q, ya bukan. Bukan grubroq tugilmi? Yo'q. Bukan. Bukan Totarsha. Bukan. Yo'q, bo'lay. Bor bukan. Yo'q, Ana qara. bukan. Ayi. Yo'q. Bukan. Ikki k bilan bukan. Sirli bukan, sirli. Chunki qirinda sirlari bor. Sirli degan sirli o'yoq sirli deylar. Yo'q, amanda ikki ma'noda bitirdi bu. Bu tega mana. bukan. Sirli bukan. Vo. Sirli bukan. Sirli bukan. Buni bir yig'ishtirdi. Buni bir yig'ishtirdi. Sirli bukan. Bukan, vo, ayda. Bo'ldi. Ayda. Ismi belgili. Hozir men sizga ochib ko'rsataman narsa bularga tegish. Ay, to'xta, biz motor turib qo'yamiz. Ayda, Qo'yamiz. Boshqa qo'yamiz. Ondan so'ng ko'rsataman Ayda. narsa tegish. TMTV telekanalında Təmli Kreş tapşırığı axırına yaxınlaşdı. Bizdə qonaqda bugün Gülnaz Safarov və Ramil Şərəfiyev idilər. Lakin alarını bulayğana jibərməyimiz ələ. Başda bilirgə kerekdiriz, rizq pişirilərmələri yoxmu? Lakin onun arışı, onu bilgənçə biz ələ özümüzün sponsorumuz turuna da motor sözlərimizini erişdirik. İndi 9 yıl davamında bizning do'stimiz, bizning do'stlarimiz Kukmara Metal Savod zavodu əliga Təmli Kreş tapşırığının general partnerləri, sponsorları. Onlarga cheksiz zo'r rahmatlarimizni bildiramiz. Kukmara Savdo markası biluviniz şeyində o zamana bilan sınalgan Savod Saba yıllar davamında hem indi bu Savod Sabalarını əgər də siz zakaz yasarğa dilesəgiz internet gibi aşağı alırğa mümkün. Siz kirib qaraysiz da katalogdanmı, isimlikdən saylab alasınız. Yigizga getirib birəşəklər. Ya ise siz şın totar bulsanız indi kibitke barıp tutup qarab mana şulay alırğa deyirsiz. Kukmara da var firmanın kibitləri. Qozonda bir yolu 4 adres boyunca Pavlo Kinorama 114, Richard Zorga 11B, Gorki Park Savda uzagının birinci katında, Musina Urama 23B kibitləri var şunda. Hem var Leningradskiy Urama 27 adresi bıçırnaşkan Bəxtli kibitinin birinci katında. Qaraqzalı. Aferin. Ko'rsatasim kelasizga do'stlarim, mana bundayni hali sizni ko'rganingiz yo'q. Chunki bunda hali mening uyimda da yo'q. Bu qarang bu diametr ko'rasizmi? 350 mm. Mashina tagarma shihatli. Mana sen uyingda agarda sendan qiymoq sirasalar, andan ishlab pishirgancha 1-2 nigina pishirding. Pirog gibi bo'lib berasiz shu qiymoqni. Mashinalar var. Mana qarang. 10 kishilik aylana ashatib bular. Rahatlanib. Turli diametrda, turli litrajli. Strauss yumurtasidan taba qizdirgan ideal. Bik mümkün. Tava, kastrol, aktiv yalışın, pasif yalışındagi qozonmi, mazonmi, narsa kerak bitnisi de var. Ularga cheksiz rahmatlarimizni bildiramiz. Hozir endi eng qiziqli Oshab qaraymiz. moment to'xtab oshgancha dris mikan yo'q ekan. O'zi qorisida kelmaydi. Qorisida kelmaydi, o'shisi keladi. Narsa bo'lgan ekan. Yo'q, bizniki bari motor. Prinsipi shul. Nima? Ayya. Başti, yaqincha. Shu bizda bu. Bu qarasa bilasizmi ishlaganlar? Bular turganlar biz soldiq. Bular turganlar, siz terib turmagansiz.
Ничә безгә төрелгән бит инде. Yok, dürülmegen sizniki şimdiden bilen çıktı. Bizniki matуррак bizniki matуррак, Bu evet. нәрсе инде бу тарала да Юк, кара, иң китә. кызыгы аларның лимоны хәтта сытылмаганда шул килеш ата безнеке бит үз эшен эшләгән, күрдеңме? Сыгылган лимон. Salot yaprağı şulaya da telikesi şu. Bütün Telikesi şu. Yok, prinsibi en mühimi. Prinsibi şu. Соң ул әйбердән бүтән әйбер пешереп булмый. Мен айттым sizге 79% yakın kilsəgiz Мени də. карале. 79% yakın kilsəgiz də men sizə sizni жеңүші етем деп. Siz 85% yakın kilgənsiz. 85%. Şulay bulğan. Дербешне. Баса сиңа Дербешне. исмиңа. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмар Металл Соцсова заводundan әлеге Кукмар атабасы sizге. Безгә. Кайсыгызга булыр икән? Әйдә, Әйдә бездән берәр кеше Менә булыр. белмим. Әйдә. Кара Берәр мохтаҗ кешегә булыр икән. Суефа. Менә шулай. Юк. Без Рамил белән менә әлегенә уйладык та, һәм без аны берәр ди мохтаҗ кешегә бүләк итәргә телибез. Алла бирсә. Алла бирсә. Yok, siz bana biləsiniz, işə alасыз. Siz bana alıb barasız bir atmadan piramidaga 27 may piramida көңілашу өзегіне TMTV премиясын тапшыру тантанасына һәм берәр кешегә бүләк итә аласыз. Юк, Рамил, юк. Яисә? Без кешеләр табырбыз дип уйлыйбыз, Минем димме? бар андый белгән кеше, бер Бармы? гаилә, аларга без гел ярдәм итеп торабыз. Шуларга бик булсын. уңайлы. Шул гаиләгә булсын, шул гаилә рәхәтләнеп, теге тәмле ризыклар пешерсеннәр. Шундай бер кешеләр сез менә икегездә. Рәхмәт. Бисмилла әйтеп әйтәм, иксеп торырмын, яме? Шулай инде ул үзеңә булыр. Җәмәгать. Шашаган караудан да авырый бер югыйм. Менә Бәйтрем. Әгәр бер Түкереп кешене җитеп алдым. куйык. Дигесе дә пешкән. Пешкән. Шундай. Тәмлеме? Помидоры менә шундый сусал. Сөйләсәң кыймайга пешертәсең моны хәзер. Әнә теге Сыры да пешерелде. көймәгән. Баклажан да тәмле. Браво. Әлхәмдүлилләх эшләдек. Алхамдулилlah, бик яхшы килеп чыккан. Менә дигән рецепт исегездә калдырыгыз. Калдырмасагыз, безнең социаль челтәләрдә әлеге Керегездә, карагызда, пешерегездә. Әйе. Бездә кунакта бүген Татарстан атказанган артисты. Минем коллегам, алып баручы сценарист. Гөлнар Сафарова иде. Рәхмәт. Режиссер һәм башка бик блогерлар инде, әйе. Блогер. Гөлнар Сафарова иде һәм иде. Шулай безнең коллегабыз Татар радиосының баш мөхәррире Рамил Шәрәфиев иделәр. Зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, Алда Булат. очрашабыз. Рәхмәт Булат Рөстәм, чакыруыгыз өчен рәхмәт тамашачыларга. Исәнлектә, саулыкта тәмле ризыклар пешереп, шулай сөенешеп, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Менә шул күңелле нотада бүген сезнең белән саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне хайратлы сайын TMTV телеканалында күзәтеп барык. Сау булыгыз. Иде ашык. Хәзер ашыйбыз.